Мен Агабитов Руслан, Фаат улы, тумыш чыгышым белән Актаныш районыннан, Актаныштан. Безнең як Җыр-моңга бик нык сәләтле, бай район. Укыдым мин Алабага мәдәният училищесында укыдым. Белемем режиссер, мин театраль режиссер. Соңыннан мин Казанга эшкә килдем һәм тормышым Казанда дәвам итте. Мин монда төпләндем, гаиләм, балаларым бар. Һәм инде менә шушы фольклор шигыре белән шигырьләдем һәм инде бүгенге көндә риваять этно төркеменең җитәкчесе булып эшлим. Менә музыкага һәм музыка уен коралларына ничегрәк килдегез? Кулыгызга беренче нинди уен коралы алган идегез? Дөресен әйткәндә, мин хезмәтем башланды Сырнай ансамблендә. Җитәкчесе Ринат Абыгыйлаҗев белән. Килгәндә мин фольклорның төшенчәсен белми идем, нәрсә икәнен. Ринат абый белән эшли башлагачтан соң мин фольклор дөньясына чумдым. Шуннан да Сырнай коллективында анда бик күп милли борынгы уен кораллар. Алар инде беренче дистә уен коралы. Думбра, Сырнай, төрле курайлар һәм башка бәрмә уен кораллары. Шулай итеп, мин шушы дөньяга чумдым һәм дә инде шушы халык иҗат юнәлеше буенча эшли башладым. Минем төп эшем пропаганда, милли уен коралларын торгызу, аны сәхнә аша халыкка яңадан кайтару. Шул. Бүген тапшыруга нинди уен коралы алып килдегез? Сез күрәсез, бүген безнең бик нык шундый ачык, ерактан ишетелеп тора торган уен коралы Сырнай дип атала. Рәхим итеп уйнап күрсәтегез, тавышын да ишетик. Кайсын сайлыйм икән? Бик матур. Аның барысы да матур. Бу дөньяда атап китегез. Менә шушындый яңгыраулы, ерактан ишетелә торган уен коралы Сырнай. Безнең халык киебез, керәшеннәрнең кие, ак калфак, әле еракта идексән төрлечә аталар. Менә бу тавышы инде ишетелгәндән майданнарда уйнар өчен бик идеаль уен коралы дип беләм. Сөйләп китегез, ничек табылды ул, ничегрәк ясала? Күрәм, ул сөяктән дә бар, аның кайбер идеялары. Бераз тарихына да кагылыйк. Бу уен коралы күптән бик борынгы дәверләрдән бирле таныш, билгеле, мәгълүм уен коралы. Бу уен коралы киң таралган Урта Азия халыкларында, Кавказда бик таралган. Әлбәттә инде безнең татарның тарихы борынгы төрки халыклар белән бәйле. Шуңа күрә бу уен коралы безнең халыкта булу бер дә сер түгел. Сырнай дип әйткәч, сыр сүзе камыш дигәнне аңлата. Менә бу камыш өлеше, най дигән өлеше мөгез. Чыннан да бу камыштан һәм мөгездән ясалган уен коралы. Аның төрләре бар. Гадираклары көтүче Сырнайлар чыннан да камыштан, мәсәлән, кайын тузыннан эшләнгән. Менә бу инде катлаулырак профессиональ уен коралы. Бу өлеш агачтан ясалган. Тавыш чыгара торган өлеше кашандыр сүзгән сыйырдан, сыйыр мөгезеннән эшләнелгән. Тавыш чыгару принцибы шулай ук. Монда инде полимер материаллар, менә металл бар, полимер, полимер. Шуңа күрә бу уен коралы озакка җитә, озакка чыдамлы уен коралы. Шушы тел мунштукка бәрелү аркасында тавыш чыга. Үзегез ишеттегез, ерактан ишетелеп тора тавышы. Шушыңа охшаган уен кораллары элек, мәсәлән, Казан ханлыгында хан сарайдан чыкканда яки кергәндә музыкантлары кычкырта торган булган, сигнал бирә торган булган. Бүгенге көндә дә Сырнай дигән уен коралы күп, мәсәлән,
Үзбек халыкларында, Азербайҗан халыкларында инде охшаган уен коралы бик күп. Без риваят төркем белән мәсәлән Мисырга барганда, анда күпләр шундый уен коралында уйнадылар. Ул инде әйтәм бит, гарәп илләрендә, Орта Азия халыкларына нык таралган, аларның инде меңәрчә елга сузылган тарихы һәм традициялар. Уен коралларын кайдан аласыз, менә үзегез ясыйсызмы әллә? Менә күрәсез, алар шул ук бүрек сорнай, төрле зурлыкта, аларның тональностьлары төрле. Мин әйтәм һәр вакытта, кайбер вакытта, хәтта күпчелек очракта татар милләтенә татар булмаган кешесе күбрәк файда ясый. Менә бу шуның бер мисалы. Бу уен коралы бездә сырнай дип аталса, рус халкында ул жалейка дип атала. Бу жалейканы миңа ясап бирде рус мастеры. Ул башка шәһәрдә яши. Мин инде махсус аңа заказлар бирәм. Беренчедән ул чыннан да төгәл эшләнелә, төгәл уйный, тавышы яңгыравыклы һәм озакка җитә мондый уен коралы. Менә әйтергә кирәк, минем монда шушы уен коралы бар, мөгез. Мөгезгә агач өстәгән вакытта безнең сырнай килешеп килеп чыга. Мөгез мәсәлән, аучылар, мөгезне аучылар кулланалар. Төрле булган тавышын тасвирлап, мәсәлән, тавыш чыгарып карыйк әле. Нинди тавыш чыгар икән? Күрдегезме? Кичкенә генә мөгез, әле минем тәҗрибәм җитеп бетми, каты тавыш чыгарга. Шулай да зуррак мөгезләр шундый ерактан эшләп торган тавыш чыгара мөмкин. Мәсәлән, бу мөгезнең махсус тавыш чыгара торган җайланмасы юк, сырнайлар шикелле. Монда үрдәк тавыш бар, бу якта ул буш. Буш. Шуңа күрә бу инде турба тавыш чыгару принцибы монда. Ирен ярдәмендә. Аңар көчле кирәк инде, өреп чыгарга кирәк бит. Әлбәттә көчсез булмай. Гомумән, кемнәр мәсәлән курайда уйный, курайда җиңел генә өрәсең тавыш чыгар. Монда тавыш чыгар өчен тынны каты итеп өрергә кирәк. Шуңа күрә дыхалка дип әйтәбез. Корсак мускулларында нык булуы кирәк. Диафрагма кирәк монда, ирен көчлеге кирәк. Сырнайда озак уйнаганда, мәсәлән, урамнардан барасыз бит инде. Шествие дип атыйбыз. Парадта. Озак уйнаганда ирен арый, ирен сизми башлый инде. Шуңа күрә сырнай белән курайны алыштыра туры килә. Менә шулай. Әйдәгез, аңа бер ки уйнап күрсәтик. Әйдәгез берәр бию көендә уйнап карыйк әле. Намсын тавыш чыгармы? Менә күрдегезме? Сырнайда менә шулай биетергә дә була.